Бөтен дөньяда булган бөтен ризыкны, бөтен барлыкны адәм баласы өчен дөньяга җибәргән, дөньяга китергән Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы изге айда кылган бөтен гамәл, изге гамәл гыйбадәтләребезне, тоткан уразаларыбызны беренче чиратта, укыган төнге тәравих намазларыбызны, әйткән зикерләребезне һәм тәсбихларыбызны, биргән садакаларыбызны, уздырган ифтар мәҗлесләребезне һәр барчаларыбыздан да кабул кылып, үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирештерсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фазкуруни азкуркум" ди. Мине искә алыгыз, мин сезне искә алырмын, ди. Әгәр сез мине зикер итсәгез, мин сезне зикер итәрмен, ди. Күрәсез, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә адәм балаларын үзен зикер иткән кешеләрне үзе зикер итә. Без зикер итәбез. Адәм балалары зәгыйф, Ва хуликал инсану даифа, адәм баласы зәгыйф булып яратылды ди. Һәм без фәкыйрь, я әйюһәннәс әнтумул фукарау илаллаһ. Эй кешеләр ди, сез фәкыйрьләр ди. Без Аллаһ Тәгаләне зикр итәбез. Һәм шушы зәгыйф Фәкыйрь булган бәндәсен Аллаһ Тәгалә үзе зикер итә. Һәм җәмәгать чагыштырып буламы Аллаһ Тәгаләнең зикер итүен без фәкыйрьләрнең, мескеннәрнең, зәгыйфьләрнең зикер итүе белән? Әзкуркум, мин сезне зикер итәм, ди. Хадис Кудсидә Аллаһ Раббыбыз әйтә. Ягъни хадис Кудсинең нинди хадис икәнлеген искә төшереп узам бүтәннәргә. Ул Аллаһ Тәгалә әйткән сүз. Ләкин Коръәндә юк. Аллаһ Тәгалә әйткән сүз пәйгамбәребезгә әйткән һәм пәйгамбәребез аны үзе риваять кыла Аллаһ Тәгаләдән. Раббым әйтте, ди, Вә әнә гыйндә занни абди би. Аллаһ Тәгалә әйтә, Минем хакымда бәндәм нәрсә уйлый, мин шундый, ди. Минем хакта яхшы уйлагыз, ди. Нәрсә булса да. Аллаһ Тәгалә сине сынар өчен төрле әйбер бирергә мөмкин. Кайбер кеше сөйләгән вакытында менә әзрәк картаеп киттем дә хәтерем югалды, менә дип зарлана. Әлхәмдулилләһ. Аллаһ Тәгаләгә мактау. Аллаһга шөкер. Бер кеше әйтә, ялгыш, Аллаһга шөкер дип әйттем инде ди менә ди. Ялгыш Аллага шөкер дип әйттем ди. Аллага шөкер итү һәр вакытта булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләне мактау һәр вакытта булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә безне төрле сынаулар белән сыный. Ризык, иксез-чиксез ризык. Саулык, сәламәтлек. Иминлек. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сиңа ризыкларны биргән. Иксез-чиксез иттереп. Шушыларны искә төшереп, Аллаһ Тәгаләне зикр ит. Әлхәмдулилләһ. Әлхәмдулилләһ. Кулсыз, аяксызлар бар, инвалид коляскаларында утырып тора торган. Башларын да үзе турайтып куя алмый торган инвалидлар бар. Ә сиңа Аллаһ Тәгалә никадәр нигъмәт бирде. Һәм син шул вакытта зикр ит Аллаһ Тәгаләне. Әлхәмдулилләһ дип. Аллаһ хакында начар уйлама, ник алай эшли дип әйтмә. Ник миңа алай бирмәде? Ник анарга шушылай бирә, миңа ник бирми димә. Аллаһ хакында яхшы уйла. Мин ди аның белән ди, ул минем хакта ди, әгәр дә ди уйлап мине зикер итсә ди. Мәсәлән, әлхәмдүлилләһ. Ләкин җәмәгать, әлхәмдүлилләһ дигән вакытыңда мәгънәсен белергә кирәк. Аллаһка мактау. Субханаллаһ. Аллаһ бөтен кимчелектән пак. Бөтен гаептән пак. Ару. Аллаһ Тәгаләнең бер гаебе дә юк дип әйтәсең, субханаллаһ дигән вакытта. Мин шул вакытта аның белән ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә ул мине үзе генә булган вакытында искә алса, мин аны искә алырмын үзем ди. Беркемгә дә әйтмичә. Җәмәгать, син мискен бәндәне, зәгыйф бәндәне, фәкыйрь кешене Аллаһ Тәгалә искә ала. Әгәр дә син ихлас күңелеңнән Субханаллаһ дип әйтсәң. Матур кояшлы көн. Яки яз көнендә матур сандугачлар сайрый. Субханаллаһ. Бер кимчелеге дә юк Аллаһ Тәгаләнең. Безнең эшләребез кимчелекле, ләкин Аллаһ Тәгаләнең кылган эшләрендә, эшләгән эшләрендә бернинди кимчелек юк. Субханаллаһ. Мин аны искә алам, ди. Әгәр дә ул мине кешеләр арасында ди искә алса ди, кешеләр арасында искә ала икән, мин аны ди, шулай ук ди, җәмәгатьтә искә алам ди. Менә без җәмәгать бер-беребез белән очрашабыз. Әгәр дә син кычкырып, кешеләр ишетерлек иттереп, Аллаһны искә алдың икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Зәкәртуху фи мәләин хайрим минһум. Ул кемнәр янында ди искә алган мине ди. Мин аны искә алам, шушы ул искә алган кешеләрдән хәерлерәк булган затлар янында ди. Аллаһ Тәгаләнең бит әле җәмәгать янындагы фәрештәләр бар, мукаррабин. Гареш янындагы фәрештәләргә әйтә Аллаһ Тәгалә сине. Менә шушы бәндәм искә алды мине дип әйтеп. Монардан да зур җәмәгать дәрәҗә бармы? Инде әйткәнебез дә бар. Әгәр сине Кремльдә бер зәгыйфь кенә мисал, зәгыйфь бәдән баласын, икенче бер зәгыйфь, ләкин зур урында утыра торган бер кеше искә алса, хәтта син үзең анда булмасаң да, һәм шушыны телевизордан сөйләсәләр, һәм әйтсәләр сине бөтен илгә, Менә шушында шушындый кеше яши. Менә ул шушындый эшләр эшли. Дип әйтеп, аның аны искә алып, президент сөйләсә, нинди ул кешенең күңеле үсеп китә. Ә монда Аллаһ субханаһу ва тааля бөтен галәмнәрнең Раббысы сине искә ала фәрештәләр янында. Фәлән улы фәлән мине искә алды ди. Ул җәмәгать сине искә алгач, ярдәмсез ничек калдырсын? Ничек ярдәмсез калдырсын ул сине искә алгач, җәмәгать? Шуңа күрә җәмәгать җомга намазына чакырган вакытта да Аллаһ Тәгалә нәрсә ничек дип чакыра? Фәсау иля зикрилләһ. Ашыгыгыз Аллаһны зикр итәргә. Зикр итегез Аллаһ Тәгаләне ди. Ахырдан нәрсә эшләгез ди? Намаз укылды. Бу бит инде ансы да зикр. Вагаз сөйләү дә зикр. Азан әйтү, камәт әйтү зикр. Тәсбихлар әйтәбез ахырдан, ансы зикр. Ахырдан таралган вакытыгызда нәрсә ди? Фа иза кудиятис салату фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллаһ. Аллаһ Тәгаләнең биргән ризыкларын җыярга таралыгыз җир йөзенә ди, аннары соң вәзкуруллаһа кәсиран. Күп итеп Аллаһны искә алыгыз тагын ди. Йөргән вакытларыгызда, кая гына барсагыз да, зикр итегез ди Аллаһ Тәгаләне. Зикр итәргә чакырды һәм таралып киткән вакытыгызда, кая гына барсагыз да, таралыгыз ди. дөнья эшләрегезгә эшләгез, кәсеп итегез, ләкин онытмагыз күп зикер итәргә. Зикер итәргә чакырды һәм зикер итегез дип әйтеп таралырга кушты. Әгәр дә адәм баласы, бу хәдиснең кодси ахырында, әгәр дә адәм баласы миңа ди, якынайса ди, менә шуның кадәр ара бу сөям дип атала. Бер сөям. Шуның кадәр якынайса, мин анарга бер терсәк якынаермын. Бер терсәк озынлык. Сездән әзрәк, миннән күбрәк ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Без зикер итәбез үзебездән, үзебезнең эчебездән. Аллаһ Тәгалә безне үзе зикер итә. Кешеләр арасында зикер иттең, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр арасында сине зикер итә. Син шуның хәтле якынайдың Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә сиңа бер терсәк якынайды. Син бер терсәк якынайдың икән ди, мин ди бер адым якынаям ди. Аллаһ Тәгалә гел күбрәк җавап бирә безгә. Сез башлагыз, ди. Фәзкуруни, зикер итегез мине, мин сезне искә алам. Әгәр дә сез, ди, миңа, ди, атлап килә башласагыз, атлап, күбрәк гамәл, күбрәк гыйбадәт, күбрәк зикер тәсбих әйтсәгез, мин сезгә йөгереп барам, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Монардан да зур бәхет бармы? Ник сиңа таба йөгерә ул? Ягъни адәм баласы йөгергән кебек күз алдына китермибез инде. Мин сиңа ярдәм итәргә, сине коткарырга, сине бәхеткә, уңышка ирештерергә мин ди, ашыгып, ашыгып ди ярдәм итәм сиңа ди, эй адәм баласы ди. Аллаһ субханаһу ва тааля. Бөтен кимчелектән пак булган Раббыбыз, Аллаһ субханаһу ва тааля. Димәк, Аллаһ Тәгаләне искә алу, Аллаһны зикер итү безне Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Аллаһ Тәгалә безне үзе искә ала. Үзе искә алгач, безгә ярдәм итә. Менә җәмәгать Пәйгамбәребезнең бер сәхабәсе була Убәй ибн Кәаб дигән. Ишеткәнебез дә бар. Ул Гомәр ибн Хаттаб вакытында тәравих намазын укыта, Тәмим әд-Дари белән радияллаһу анһума. Икәүләшеп тәравих намазын укыталар. Коръән хафизлар. Яттан белүчеләр. Бер вакытны Убәйне очратып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Эй Убәй ди. Җәмәгать дәрес алырга кирәк монардан. Эй Убәй ди, Аллаһ Тәгалә ди, миңа ди, әмер итте ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, Аллаһ илчесе әйтә, Убәйгә әйтә, сәхабәсенә, Кемнең дәрәҗәсе зуррак? Пәйгамбәребезнеке, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ илчесе әйтә, миңа ди, Аллаһ Тәгалә ди, әмер итеп әйтте ди. Синең яныңда ди, сиңа ди Коръән укырга ди. Убәйнең гаҗәпләнүе чиктән ашкан, гаҗәпләнә. Ничек Аллаһ илчесе Аллаһ илчесенә Аллаһ Тәгалә әмер итә үзенең бер сәхабәсенә Коръән укырга. Убәй гаҗәпләнеп әйтә, Эй Аллаһ илчесе, миңа Аллаһ Тәгалә Коръән укырга куштымы ди. Никадәрле ярата шушы бәндәсен Аллаһ Тәгалә. Үзенең хөрмәтле ахырзаман пәйгамбәре иң хөрмәтле затка Шушы, шушы пәйгамбәрнең иярченнәре булган бер иярчен, иярчененә, сәхабәсенә Коръән укырга куша. Сиңа Коръән укырга кушты, ди, әйе, ди. Шуннан соң Убәй ибн Кәгъб сорау биреп әйтә тагын, әй Аллаһ илчесе, ди. Аллаһ Тәгалә, ди, минем, ди, исемемне атап, Убәй ибн Кәгъбкә Коръән укы дип әйттеме ди, исемемне атадымы сиңа ди. Әйе ди, синең исемең белән ди, әтиеңнең исеме белән ди дәште ди. Убәйгә Коръән укы дип әйтеп ди. Убәй радияллаһу анһу шушында елап җибәрә үксеп. Ничек Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәренә иңдергән Коръәнне пәйгамбәре аша Убәйгә укырга куша. Бәййинә сүрәсен укый. Ләм якунилләзина кәфәру мин әһлил китаб. Шушы сүрәне укый. Ни өчен шушы сәхабәгә Коръән укырга куша? Чөнки ул иң күп Коръән укый торган сәхабә була. Ә ул нәрсә? Ул зикр. Аллаһ Тәгаләнең үзенең сүзләрен укып, Коръәнне укып, зикр иткән кешедән дә хәерлерәк зикр кылучы булырга мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Шуңа күрә җәмәгать Коръәнне укырга кирәк. Убәй ибн Кааб янында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Коръәнне укый, шушы Коръәннең сүрәсен укый. Аллаһ Тәгалә әмер итте ди. Ни кадәрле Аллаһыга якын булырга кирәк? Шушы сәхабә янында Аллаһ илчесе Коръән укыр өчен. Радияллаһу анһу арда. Ирләр дә, хатын-кызлар да Аллаһ Тәгалә каршында бер тигез. Ирләр дә, хатын-кызлар да. Аллаһ Тәгалә аермый. Ирләр дә, хатын-кызлар да Аллаһ Тәгалә каршысында тигез хокук, тигез хокуклы. Җәбраил галәйһиссәлам килә. Җәбраил галәйһиссәлам килеп пәйгамбәребезгә әйтә, хатының Хәдиҗәгә сәлам тапшыр ди. Аллаһ Тәгаләдән ди. Пәйгамбәребезнең хатынына Хәдичәгә Аллаһ Тәгалә сәлам җибәрә, сәлам әйт дип. Җәбраил галәйһиссәлам килә дә әйтә, хәзер синең яныңа, ди, Хәдичә киләчәк, ди. Аның кулында ризык булачак, ди. Су булачак, ди. Ул синең яныңа шулай киләчәк, ди, хәзер, ди. Алдан әйтеп куя. Һәм ул килгәннән соң, ди, анарга, ди, Аллаһ Тәгаләдән сәлам тапшыр, ди. Һәм миннән сәлам тапшыр, ди. Хадичә килә, кулында ризык, кулында эчемлек. Минем янымда ди Җәбраил ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Минем янымда Җәбраил алейхиссалам ди. Ул сиңа ди, Аллаһ Тәгаләдән ди сәлам тапшырган, тапшыра ди. Аллаһ Тәгалә сәлам әйткән. Пәйгамбәребезнең хатынына. Ни сәбәпле? Иң беренче ислам динен кабул иткән хатын-кыз булганга, бөтен малын, бөтен тормышын ислам дине өчен сарыф иткән хатын-кыз булганга күрә. Иң беренче ислам динендәге иң беренче ислам динен тарата торган өй булдырганга күрә. Авыр вакытларда пәйгамбәребезгә ярдәм иткәнгә күрә, Аллаһ Тәгалә ярата шушы бәндәсен. Сәлам әйтеп җибәргән Хадичәгә радияллаһу анха. Аллаһ Тәгаләнең исеме Әс-Сәлам. Шушы вакытта Хадичә радияллаһу анха әйтә: Инналлаһа һуәс-сәлам ва минһус-сәлам. Аллаһ Тәгалә ди, ул үзе сәлам ди. Аллаһ Тәгаләгә ва галәйкәссәлам дип, ва яки ва галәйкумуссәлам дип җавап кайтарып булмый. Чөнки ул үзе сәлам. Аллаһ ул сәлам ди һәм анардан сәлам ди. Җәбраил фәрештәгә дә сәлам ди. Эй Аллаһ илчесе ди, сиңа да ди сәлам ди. Аллаһның сәламе ди, рәхмәте ди һәм бәрәкәте ди. Нинди гыйлем Хадичәдә радияллаһу анһа. Чөнки хәтта сәхабәләр дә Әйтә торган булганнар, Аллаһы Тәгаләгә сәлам дип әйтеп. Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһы Тәгаләгә сәлам дип әйтмәгез, ул үзе сәлам ди. Шуның өчен без җәмәгать намаз ахырында Аллаһуммә әнтәс сәлам диябез. Дөреслектә, әй Аллаһ, син сәлам, синнән син тынычлык, иминлек, сәламәтлек, вә минкә сәлам һәм синнән сәлам. Тәбәрәктә йә зәл җәләли вәл икрам. Олуг булдың, мөбарәк булды синең исемең. Бөеклек һәм кадер һәм хөрмәт иясе дип әйтәбез Аллаһ Тәгаләгә. Ягъни җәмәгать зикер кылу, дин өчен тырышу, Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлау, Аллаһ Тәгаләнең сүзен өскә күтәрергә тырышу, Аллаһ Тәгаләнең дине өчен яшәү, Коръән уку, зикер әйтү, тәсбих әйтү, дингә өндәү, начарлыктан тыю, изгелеккә өндәү. Болар бөтенесе дә зикер җәмәгать. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы бәндәләрен ярата. Әгәр дә ярата икән, Җәбраил галәйһиссәламне чакырып әйтә, Әй, Җәбраил, мин фәлән бәндәне яратам, ди. Син дә аны ярат, ди. Һәм Җәбраил галәйһиссәлам ул бәндәне ярата башлый. Һәм үзенең янындагы бөтен фәрештәләргә әйтә, Аллаһ Тәгалә фәлән бәндәне ярата, мин аны яратам, сез дә аны яратыгыз, ди. Һәм күктәге фәрештәләр ул бәндәне, бер кешене ярата башлыйлар. Сумма юдагу лахул кабул фил ард. Һәм җир йөзендә ди, аны кешеләр ди, Аллаһыга якын булган бәндәләр аны кабул итә башлыйлар аннары соң ди. Кешеләрнең мәхәббәтен сала ул кеше. Ул кешегә карата кешеләрнең, ягъни изге бәндәләрнең, Аллаһ юлында булган бәндәләрнең мәхәббәтен сала ул кешегә. Ни сәбәпле? Зикер һәм тәсбих, өстәмә гамәл, гыйбадәтләр кылу сәбәпле. Әгәр яратмаса бер бәндәне, Җәбраил галәйһиссәламне чакырып, Аллаһ Тәгалә әйтә, Эй, Җәбраил, мин фәлән кешене яратмыйм, ди. Син дә аны яратма, ди. Җәбраил галәйһиссәлам ул кешене яратмый. Һәм фәрештәләргә әйтә, ул бәндәне яратмагыз, чөнки аны Аллаһ Тәгалә яратмый. Аны мин яратмыйм, ди. Фәрештәләр яратмый башлый. Һәм ул кешегә Ул кешене кешеләр аннан соң кабул итми башлыйлар, кешеләр ачулана башлыйлар, нәфрәтләнә башлыйлар ул кешегә карата. Бөтенесе җәмәгать зикер һәм тәсбих белән. Бөтенесе безнең гамәлләребез гыйбадәт белән бәйле. Аллаһ субханаһу ва тәгалә чын күңелдән, ихластан шушы бөек булган Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләне зикер итеп, ул безне үзенең үзенә якын булган фәрештәләре янында зикер кылса иде. Шушы зикер сәвапларына ирешеп, Аллаһ Тәгаләгә якын бәндәләрдән булып, кыямәт көннәрендә Фирдәүс җәннәтләрендә бергә мәңгегә калуларына Аллаһ Субхана.